Yüzleri güne bölgen Bilgi var alarның. Әнә шундый билге бу Мин дә күреп калдым. Бер дә җиңел түгелдер Чын фикси булулар Кирәк бик күпне белергә Кирәк алтын куллар Кирәк бик күпне белергә Кирәк алтын куллар Кирәк бик күпне белергә. Кирәк алтын куллар Шәбәш. О, Чудаков иртәнге аш әзерли. Күкәй пешеп чыксын өчен мондый температура җитми. Ни эшлисең син? Күкәйләрне моннан да артык җылытырга ярамый. Нишләп? Чебиләрне харап итәсең. Нинди чебиләрне? Моның нәрсә икәнен беләсеңме соң син? Күкәй пешергеч дип уйлаган идем. Нинди күкәй пешергәч? Җитте. Бу җайланма янына бүтән якын киләсе булма, аңладыңмы? Аңладым. Дәвәтипус, нинди җайланма бу? Бу инкубатор. Күкәйдән чебеш чыксын өчен, әни тавык үзенең тәне белән җылытып, аларны озак кына утырып чыгара. Инкубатор булачак чебешләрнең әнисе вазифасын үтәүче җайланма. Аның эчендә тавыкның канаты астындагы кебек һәр вакыт җылы. Әмма кызу түгел. Инкубатор күкәйләрне әйләндерә, аларны һәр яктан да җылытып тора. Инкубатордан чыккан чебешләр гадәттәгеләреннән берни белән дә аерылмый. Фая, Нәрсә? бикме күкри. Әйдә бергәләп куркабыз. Мин курыкмыйм. Мин шаярттым. Ничек уйлыйсың? Чебиләр куркамы? Ой, Раббым! Ай-һай. Менә бәреп тә карады. Хәтта ут та бетте. Ой, монда инкубатор сүнде. Температурасы да төшә. Бу чебиләр өчен хәтәрме? Әйе дип уйлыйм. Монда суык. Ни эшләргә соң? Дәвәтипуста юк. Чебиләрне үзебез коткарабыз. Налик, аш ишеген. Булыш әле. Булыша алмыйм шул. Миңа Дәвәтипус инкубатор янына якын килергә рөхсәт итмәде. Тагын тартып кара. Булмый. Мин дә булыша алмыйм. Чебиләр харап булачак. Ах, ни булса булыр. Дәвәтипуска гына әйтә күрмә. Әйтмим. Ура! Иртә әле, ура! Нәрсә өчен бу? Чебиләрне шәм белән җылытабыз. Шәп! Урамы инде? Хәзер ярый. Тыдыш! Шып-шып, үрдәк, дәва кошы, ләкләкләр. Бөтен кошлар да күккәй салып утырып чыгара. Кошлар гына түгел. Йылан, крокодил, ташбакалар да күкәй салып үрчи. Балаларын саклап калыр өчен, алар күкәйләрен иң аулак урыннарда яшерә. Туакларда, кыя ярыкларында, кымда. Ул да кабыксыз вак-вак күкәйләр. Балык уылдыгыннан маймыш чыга. Аннары ул зур балык булып үсә. Бака уылдыгыннан чуклар баш ярала. Соңрак ул бакага әйләнә. Ә динозаврлар турында ишеткәнегез бармы? Миллион ел элек яшәгән бу гаять зур кәлтәләр шулай ук күкәйдән барлыкка килгән. Ник ут юк? Яшен яшнәгәнгә сүнгәндер ул. Бу бит фаҗига! Анда бит инкубатор! Кемдер шәм яндырып куйган. Температурасы нормада. Әйтегез әле, кайсыгыз моны эшләде? Нолик, батырра күрмә. Бу мин. Бер үзеңме? Бер үземме? Әйе инде, миңа ярамый бит. Әйе инде, аңа ярамый бит. Бер үзең дисең инде.
Булдырғансың. Сен шебиләрне коткардың. Каһарман! Менә Фаер, үрнәк ал. Нолик, сиңа рәхмәт белдерәм. Дуслар, башланды. Ярый, Фаер. Син дә кил, рөхсәт итәм. Шибикей! Шундый сөйкемле. Сап-сары. Инде матур. Фая, Нәрсә? аны син коткардың бит. Тивиш. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең